Алда коммуналчылар һәм юлчылар гына түгел, җәяүлеләр һәм машинада хәрәкәт итүчеләр өчен дә сынау булган кыш айлары. Бүген район башлыгы Марсель Шәдүллин рәислегендәге комиссия техникаларның кышка әзерлеген тикшереп булган проблемалар белән танышып чыкты. Шәһәр эчендәге юлларның торышы өчен җавап бирүче МПП Био предприятиесендә кышкы чорда 16 берәмлек техника хезмәт күрсәтәчәк. Азнакай автомобиль юллары идарәсе дә кышкы чорга әзер, техникалар да әзерләнеп куелган. Идарә карамагында бүген 590 километр юл исәпләнә. Инде уже көннәр суыта, арда ява диләр бит инде. Шуңа күрә менә безнең эш оешма бүгенге көндә шушы техниканы әзерләп бетергәннәр. Һәм инде кадрлар белән дә туплап без аларны шушы соңгы бер атна 10 көндә без аларны эшләп бетерербез. 50 единиц техники разнообразного назначения. Большинство это комбинированная дорожная машина. 20 единиц грейдеры есть, бульдозеры есть, экскаваторы есть, погрузчики есть. Вот. Вся эта техника практически готова к зимнему содержанию. В прошлом году зима была очень тяжелая, было тяжеловато. Но у нас в этом году уроки из этого мы кое-какие извлекли. Песко-соляная смесь у нас уже практически полностью готова. Для того, чтобы обрабатывать дороги, реагенты готовы. Вот, ну и техника практически, вот вы видите, тоже. Предприятия устойчивые, стабильные. Мы готовы выполнить любые задачи.